Барыгызга да сәлам кешеләр. Хәерле көннәр яки төннәр, аермасы юк бит инде кеше. Бүген 26 сентябрь белсәгез әгәр. Димәк, безнең тәҗрибә проектына 1 ел. Түгел 1 ел. Тагын бер тапкыр кояшны әйләнеп чыктык. 366 тапкыр җир күчәрәк һәм башка шундый кирәкмәгән акыллы сүзләр. Элекке хаталарны истә тотып, төзәтеп дигәндәй, видеоны шундый форматта чыгарга булдым. Минем чырайга караганчы, минем геймплейга карагыз. Бигрәк тә бу хәзер модада. Ярар, күп сүз, буш сүз, кыскасы, ел барышында безнең тәҗрибәдә күп төрле видео өзекләр чыкты, берничә фильм, мультфильм. Без аз гына булса да кешеләргә чыктык дия алам. Безне аз гына булса да таный башладылар. Шул сәбәпле күп төрле сораулар, тәкъдимнәр, теләкләр һәм әлбәттә инде аңлашылмаучанлыклар килеп чыктылар. Менә шулар турында сөйләп узарга булдым да әле мин бүген. Тәртибе ничегрәк булганын шундук әйтеп китим. Башта сорауларга җавап, аннары соң кайбер әйберләргә ачыклык кертү, соңыннан инде аз гына хезмәттәшлек турында сөйләп китермен. Шулай итеп башлыйк. Ел буена бик еш күрергә туры килгән сораулар. Иң беренчесе, ник кирәк бу сиңа? Нәрсәгә кирәк бу? Тәрҗемә белән тавышландыру эшчәнлеген күз алдында тоталар инде. Бу сиңа акча китерәме соң? Һәм башка шундыйрак сораулар. Моны күбрәк танышлардан ишетеп була инде. Шулай да җавап бирәм. Бу миңа кирәкми. Мин татарчаны җитәрлек дәрәҗәдә беләм дип уйлыйм. Бу иң беренче очракта татар халкына кирәк. Менә минем бер генә хәзерге заман фильмында күргәнем юк татарчага тәрҗемә ителгән. Мин профессиональ дәрәҗәдә тәрҗемә ителгәнен әйтәм инде. Дубляж. Минем өчен менә бу хобби кебегрәк. Вакытны кызыклы һәм файдалы уздыру усулы. Интернетта марҗалар продуктын карап үзең марҗалашу урынына акча керәме? Керә дия алмыйм. Юк, акча керми дия алам хәтта. Ихтияр оешмасыннан аз гына спонсорлык ярдәм бар. Һәм бар тик шул гына. Булай акча юк, акча керми. Кайда тавышландырасыз? Студия юкмы? Студия юк, кызганычка каршы. Өйдә тавышландырабыз. Һәр кеше үз өендә. Сез аңлыйсыздыр инде, әйме? Без тавышландырырга кирәк булган бар җиһазларны, җайланмаларны да үз акчабызга алабыз. Шуңа кем ничек булдыра инде? Кемнеңдер микрофоны начар, кемнекедер яхшырак. Менә шул фактор видеоларны ике тавышлы итеп ясарга ирек бирми әлегә. Чөнки яздырган аудиоларның сыйфатлары төрле, ул шундук сизелә. Ышанмасагыз, төркемдәге ике тавышлы демо дигән видеоны карый аласыз. Анда ул бик яхшы күренә. Сүз уңайыннан әйткәндә, менә бу да еш бирелә торган сорау иде. Менә бу. Ник ике тавышлы итеп ясамыйсыз дигән. Күчәбез киләсе сорауга. Нинди фильмнар, мультфильмнарыгыз бар? Барлык фильм, мультфильмнарда Мой мирдагы төркемдә бар. Мой мирдагы төркемне безнең контакттагы төркемдәге сылтамаларда яки Мой мирда төркем эзләү тәрәзәсендә безнең тәҗрибә дип язып табып була. Ник алар ВКда юк? Теңкәгә тигән сорау, дөресен әйткәндә. Чөнки авторлар үзләренең иҗатларын бик каты саклыйлар. Менә бер видео бар бездә, автор хукуклары дигән. Автор хукуклары турында дигән видеоны карагыз, иң яхшы аңлатма булачак ул сезгә. Ник тәрҗемәне берничә кеше ясый алмыймы? Ясый ала әлбәттә, ләкин кешеләр бит роботлар түгел. Һәр кешенең үз тәрҗемә итү стиле бар. Бер үк җөмләне ике кеше ике төрле итеп тәрҗемә итәчәк. Ышандыгыз миңа, шулай ул. Без моны да үттек. Шәхсән мин тәрҗемә иткәндә шундук ничек тавышландырасымны күз алдыма китереп тәрҗемә итәм менә мисалга. Бөтен паузалары белән, бик тиз сөйләүләре белән аларның. Менә мисалга сүзләрне автомат кебек әйттерә торган җөмләләрен мин кыскартам. Төп фикер генә кала, ләкин телең чуалып бетмәячәк. Һәм киресенчә, озын лыгырдап утырсалар, мин җөмләне берничә кисәккә беләм яки мәгънәгә ия булмаган сүзләр өстим. Нәрсәгә сөйлим мин моны бөтенләй диярсез. Мин сезгә бер фикерне җиткермәкче булам, кешеләр. Тавышландырганда тәрҗемәнең әһәмияте бик зур. Үз тәрҗемәмне укыганда мин паузаларында бутамаячакмын, интонациясендә саклаячакмын. Ә менә чит кешенекен укыганда кыенлыклар килеп чыгарга мөмкин.
Кыйынлыкларны беркем дә яратмый, шулай бит. Игътибар иткән булсагыз, тавышландыру тексты әдәби текст түгел ул. Җөмләдәге сүзләрнең урыннары бөтенләй дөрес булмаска мөмкин, чөнки җөмләдә берничә кисәккә бүленергә мөмкин. Өстәвенә әле диалект дигән нәрсә дә бар. Мин бер төрле әйтәчәкмен ул сүзне, бүтән кеше бүтәнчә, шуңа һәр кеше үзе тәрҗемә итсен, үзе тавышландырсын. Һич булмаса инде бер кеше тәрҗемә итсен, икенчесе тавышландырсын дигән фикердә калам. Чит кешенең текстына күнегеп була, бу күпмедер вакыт таләп итә, интонациясендә, паузаларында аңлый башлыйсың аннарсын, ләкин әйткәнемчә беркемнең дә кыйынлыкларны кичерәсе килми, беркем дә кыйынлыклар яратмый. Аңлагансыздыр дип уйлыйм. Яки үзең тәрҗемә ит, яки бүтән берәү, ләкин берәү генә. Күп кешегә барыбер иялешү авыр аны. Бу проект белән кызыксыналармы? Бу сорауга хезмәттәшлек турында сөйләгәндә җавап бирермен дип уйлыйм, шуңа күрә алга таба безнең кайбер әйберләргә ачыклык кертү. Димәк, күчәбез. Иң беренчесе, кеше саны менә 1000-нән артып киткәч, төркемдә төрле кешеләрдән төрле видео тәкъдимнәр килә башладылар. Татарча видеолар әлбәттә, ләкин бер генә ләкин безнең тәҗрибә баштан ук тәрҗемә белән тавышландыру проекты буларак бар ителде. Тәкъдимдәге видеолар моның берсенә дә туры килмиләр. Татарча җырларга клип, блог, мәзәкләр, приколлар урысча әйттереп әйтсәң, булар безнең юнәлеш түгел. Шуңа төркемгә кирәкмәгән куштырнак эчендә әлбәттә алар да кирәк, алар да татарча. Шул видеоларны куюны мин хупламыйм, шуңа аларны битереп барам. Ачуланмагыз кешеләр, әгәр дә сез тавышландырган видео тәкъдим итәсез икән, андый чиракта әлбәттә мин аны урнаштырачакмын, ләкин калган видеоларны юк. Ник мин банда яки кара исемлектә, яки мунчада, яки черный списокта төрлечә сорыйлар. Кызыклы тема. Яки сүгенеп язган аңлатма өчен, яки төркемнән чыккан өчен. Әйе, дөрес ишеттегез. Төркемнән чыккан һәр кешене мин кара исемлеккә тыгып барам. Ник дигәндә, тегендә монда чабучылар күбәйгәнгә, менә нәрсәгә. Кайбер кешеләр бер керәләр, икенче көнгә чыгалар, бер атнада тагын керәләр, аннарсын тагын чыгалар. Аннарсын тагын кермәкче булалар. Шулайрак, син якыр яшек. Мин эшкерле түгел әйме, ләкин төркемдәге кеше саны гел уйнаклап торганы мине котырта. Бик йомшак әйтеп әйткәндә. Менә гел инде котырта инде, гел. Ярар, алга таба нинди планнар? Алга таба гомумән планнарга килгәндә, мин алар турында бөтенләй сөйләргә яратмыйм. Сөйләгәч аның бар мәгънәсе юк, ала кебек миңа. Син сөйләдең, күңелдә ул эш инде эшләнелгән, әзер кебек каланнарсың. Бер ни дә эшлисе килми башлаганнар. Шулай да аз гына әйтеп китә алам. Хәзер без фильмнарга күчтек, шуңа төркемдә видеолар сирәк чыгалар, ләкин чыгалар бит. Әгәр дә инде пландагы фильмнарның исемнәрен беләсегез килсә, реклама. Ихтыяр төркеменә кирип аннан карый аласыз. Сылтамасын видеосында калдырырмын, тасвирламаларда, описаниедә урысча әйтсәң. Менә шул әлегә планнар турында. Хәзер хезмәттәшлек турында дигәненә күчәбез. Ел дәвамында миңа хезмәттәшлек тәкъдимнәре сирәк килмәде. Мактанмыйм, бу чынлап та шулай. Ләкин аларның 90% шома белән кире уйлады. Алар дигәнем шул тәкъдим итүчеләр инде алар. Кешеләр миңа контактка язалар, менә ди күрдем ди сезнең проектны, ошады ди, ничек кушылып була ди. Мин аларга әйтәм бит инде, гапка дим әйтәм, бер нинди катлаулыгы юк, ләкин синнән микрофон, зур теләк һәм тырышлык белән сабырлык программаларны бирәм, сораулар булса аңлата алам. Шул сүзләрдән соң кешеләр кире җиргә төшәләр ахрысы. Ул бит уйлаган иде, барысы да җиңел булыр дип. Тәрҗемәне бирәләр, стиле яздыралар, монтаж бездән, тавыш бездән. Тавыш белән эшләү бездән. Ләкин азрак лыгырдап утырасың, бетте видео әзер, сиңа дан һәм таныклык. Тот капчаңа шулай булыр ди. Һәм шулай итеп алар эш эшләмәкче булалар микән инде? Юк. Әллә инде безнең студиябыз бар дип уйлыйлармы? Шулай ук теге студияга килдең, сөйләдең, киттең. Юк, шул алай түгел. Һәр кеше бар эшендә үзе эшли. Күпчелек очракта үзе тәрҗемә итә, үзе тавышландыра, үзе монтажлый. Бу вакытны бик күп ала. Менә мисалга
Хәтерлим 1+1 фильмына да минем 650дән артык сәгать китте. 600 дигән вакыт инде ул минем шул. Менә гел санак артында гына утыра торган вакыт, бер кайда читкә китмичә, бер нинди вакытны исәпкә алмыйсың анда, ашарга, эчәргә, таң каядыр, алар исәпкә керми. Шул эшләгән вакыттагы вакыт. Шулай дик, менә шул 600 вакыт. Шуңа күрә кешеләр күрсәгез бу видеоны, күрмәсәгез мин сезне турымында җибәрәчәкмен әлбәттә. Миңа хезмәттәшлек турында язганча, әмма башта яхшылап уйлагыз, кирәкме сезгә бу бөтенләй? Сез көне-төне утырырга әзерме ниндидер фильм ясар өчен? Чөнки сез сайларга мәҗбүр булачаксыз. Яки уку, яки бу, укучылар өчен инде бу. Эшләүчеләр өчен яки ял, яки бу. Башкача берничек тә эшләп булмый. Вакытны күп ала, сез теләгән дан һәм таныклык китерми. Бусын мин инде күптән аңладым. Менә шундый хәлләр кешеләр. Аз гына булса да ачыклык көткәнмендер дип уйлыйм. Видеоны куячакмын минем икенче каналыма, уен каналына. Кирегез, карагыз, лайклар, дизлайклар куегыз теләсәгез. Сорауларыгыз булса, бу видео астында яки миңа ВКда языгыз. Сезнең белән булдым мин, Газиз Фәттахов. Караганыгыз өчен рәхмәт һәм киләсе очрашуларга кадәр.